Диңгез унаяғы белән бәйле веб-сериал дөнья күләм җәмгыятьтә зур кызыксыну уятты. Турыдан-туры трансляцияләү серверларында 90-нан артык илнең иң популяр сериалы буларак танылды. Бу шаукым Татарстан блогерларында социаль шелтәрләрдә «Игра в татары», ягъни татар булу уенын оештырырга илһамландырган. Уеннан уйма килеп чыкмаганмы? Алып баручыны өчен битле киеп билгесез булып калырга тели. Бу сорауларга җавапны хәбәрчеләребез дә эзләде. Әлеге кадрлар октябрь айының иң популяр сериалынан алынган. Сценарий буенча геройлар турнир уза. Оттырырга ярамый, юкса гомерең белән түләргә кирәк. Шуңа охшаш уенны Татарстан блогерлары да башлап җибәрде. Әмма уен тәртибе үзгә. Әлбәттә, татар уенында катнашучылар гомеренә куркыныч янамый. Сынауларны узучы тагын бер кат үзенең чын татар булуын раслый. İkinci birine öter için mena erterek turga turu kildi. Çünkü üç pişmak pişiru özüne bir köp ihtibar sıray. Başta bismillah etip kamur koydum. Onları berengeler, soğanlar, itler turap üç pişmak işi yasadım. O üç pişmakını pişirip birsin bir minut içinde aşap da bitirdim. Берничә көн эчендә уенга 2000-гә якын кеше кушылды, ә уенның Instagramдагы аккаунтына язылучылар саны 12 меңнән артып китте. Bu oyunun tatarşa versiyası hype'da bulurga mümkün, çünkü hazırki zamanda internette подписчик sonlarını arttırу için kişi нәрсәген эшләми. Катнашучылар сериалдагы кебек үк әлеге биремнәрне кем бирүен һәм аларны кем бәяләвен белми. Уенны алып баручы исемен әйтми һәм үзен күрсәтми. Bu proyektning tüp maksatı, dürüstçe etkende, bütün dünya tatırların birge jiyip, sosyal şirketlerde rahatlanıp olar bilen aralaşıp, uynap, yol итү. Идея авторының кем икәнен ачыклау өчен уенга яңалыклар хәбәрчесе буларак кушылырга туры килде. Татар квестын оештыручыны таптык, әмма ул әлегә билгесез калырга теләде. Катнашучылар аның исемен финалда гына белә. Татар уенында җиңүчегә ноутбук трансформер бүләк ителә, әмма аның өчен 6 биремне үтәргә кирәк. Алар төп сериалдагы кебек катлаулы түгел билгеле.